Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген Дөнья студиясендә кунакта шагыйрь, Муса Җәлил исемендәге премия лауреаты Рифат Салах. Рифатны мин моңа кадәр үз кыйбласы булган, үз әйтер сүзе булган шагыйрь буларак белә идем. Ләкин Әстерхан өлкәсендә узган Сабан туена бер тәүлек буе автобуста бергә бару миндә Рифатка карата аерым бер кызыксыну уятты. Һәм менә шул үземдә уянган кызыксыну аша, аңа бирергә теләгән сорауларым аша, мин Рифат белән сезне дә якыннанрак таныштырырга телим. Һәм әлбәттә мин аны үзебезнең студиябезгә, Дөнья студиясенә кунакка чакырдым. Рифат, исәнмесез? Исәнмесез, кадерле дуслар. Ничек хәлләрегез? Әйбәт, Аллаһка шөкер. Килеп җиттегез әйбәт кенә. Рифат, менә мин инде әйтеп үттем тамашачыларга, әйбәт. Чынлап та без бер тәүлек дәвамында бергә автобуста бардык. Кайттык та бит әле. Һәм әйләнеп кайттык, исән-сау, Аллага шөкер. Һәм менә шунда мин үзем өчен сезне бөтенләй башка яктан ачтым. Сез шул кадәр әйбәт юлдаш икән. Кешенең кем икәнен белергә теләсәң, аның белән юлга чык дип әйтәләр бит, шулай бит. Һәм менә 24 сәгать бару һәм кайту ничектер шул кадәр җиңел булды, һәм бу җиңеллек нәкъ менә сезнең ярдәм белән. Без анда шигырьләр дә тыңладык, җырладык та бергәләшеп, шундый күңелле сәфәр булды ул, әйбәт. Менә шуннан соң миндә шундый сорау туды. Рифат Салах дөньясы ул нинди дөнья икән? Гомумән сез нинди дөньяда яшисез? Нинди дөнья дип? Мин дә шул сезнең белән бер дөньяда яшим. Татар дөньясында, үзебезнең милли, үзебезнең мәдәни дөньябызда яшибез, Аллаһка шөкер. Әлбәттә, минем өчен дә мәсәлән, шигърият, татарның бөтен әдәбияты, мәдәнияте бөтенсе минем күңелемә якын. Авыл баласы буларак та инде бу без инде теге урыс телен ул кадәр оста белмибез дә, шуңа күрә без икенче төрле юнәлештә үсә дә алмыйбыз, бары тик үзебезнең шу татар мәдәнияте, шу мәдәниятне якын итмәсәк, безнең башка мәдәниятебез юк инде. Шуңа күрә бу безнең дөнья, бу безнең бер дөнья, бердәм һәм татар дөньясы. Менә дөнья дигәч, сез гомумән, сез бит менә карап торышка име, шул кадәр сабыр кебек, тыйнак кебек, әйбәт. Мишәр егете булсагыздан индидер сездә теге мин диеп, мин мишәр егете диеп, йодрык сөлкеп кычкыра торган гадәтегез юк сезнең. Һәр хәлдә мин сезне шулай белмим, читтән күзәтүләрем буенча. Ләкин шул вакытта ниндидер менә эчке дөньясы кайнап торган, күңеллелек, кешеләр ярата торган Рифат, ул бөтенесен бер үзенә җыйган, әйбәт. Менә бу, ничек дип әйтим, сез үзегезне кайбер нәрсәләрдән бу тормышта тыеп торасызмы? Яисә бөтен эшегездәге тыштамы? Мөгаен, монда эшебендәге тыштадыр инде. Әлбәттә, мин үзем теге читтән карап, ниндидер әллә нинди кәттә кеше дип уйламыйдыр идем. Һәм гомумән әле мишәр дигәннән бик мишәр дә түгел, әз генә канымда бар әлбәттә. Анда әбиләр ягыннан дип әйтик, ләкин шул мәгънәсендә буа егете булгач, без мишәр дип уйлыйбыз бит инде. Шулай дип уйлыйлар шул инде. Инде мин әйтәм бит, әнием белән бер туган апаларым бар. Алар инде кыны кыдыйбрәк тә әйтсәләр дә, миңа мишәр дип әйтәләр. Мин нәкъ чынлап татарча яшәп торган, чын саф татар телендә яшәп торган җирдә туып үстем. Безнең Буа районының яртысы инде ул чын татар, шул Апас районында яшәп торып, бездә сөйләмнәр. Без инде Казан татарлары дип әйтик, чын. Шуңа күрә мишәрлек ул җитеп үтмәй инде безгә. Һәм бик кирәк булыр иде ул һәрберебезгә дә. Һәрбер кешедә әз генә, ничек дип әйтик, шаялык булса, һәрберебездә ниндидер горурлык булса, мишәрләр бит алар бик горур халык алар. Мишәр дип минем дә аерып әйтмим, ул безнең татарыбызның бер өлеше әлбәттә. Ләкин менә шушындый аларда булган әйбәт сыйфатларны үзебезнең, ничек дип әйтик, Казан губернасында гына яткан татарларга да күчерсәк бик әйбәт булыр иде мөгаен. Менә теге горурлык дигән сүз чыккач, Рифат, сез үзегез гомумән нәрсә белән мин горурланам дип әйтә аласыз? Аллаһка шөкер, беренчедән горурланам дип әйтим микән, шөкер итәм дип әйтимме? Мөгаен беренче чиратта инде үзебезнең динебез, Аллаһка шөкер, менә Аллаһ Тәгалә безне ислам динендә яраткан дип әйтик, инде туганда ук безне әти-әниләребез шушы динебез, Коръән аятлары белән әби-бабайларыбыз исем кушканнар, үзебезчә хәерле исем дип әйтик инде. Шул вакытта безгә Аллаһка шөкер шундый борынгы мәдәнияте булган, борынгы тарихы зур булган, хәтта аны билеп бетереп булмаслык бер зур бер тарихы булган татар халкының бер парчасы бит инде без һәрберебездә. Шуңа күрә мин монда шушының өчен беренче шөкер итәр идем. Әлбәттә, монда ниндидер без менә әйбәтрәк, башка милләтләр начар дип әйтүем түгел. Әни бары шушы үзебезнең тарихыбызны, телебезне, әдәбиятыбызны һәм әлбәттә динебезгә шөкер итеп яшәү.
Ул бик зур хәерле әйбер булды татар халкы өчен. Ни өчен дин турында әйтәм, бик кызык әйбер бар. Мәсәлән, шул ук бер юлы ничек дип әйтим, башка милләттән булган, үзебезнең тирәдә яшәгән кешеләр менә дингә килүләрен күргәнебез бар. Алар дингә шулай нык таяналар, ә без менә татар халкы булып, туганнан бирле ислам динендә яшәп, үзебезнең кадеребезне, үзебезнең динебезнең аңлап та бетермибез шикелле. Шуңа күрә менә ул әйбер әзгенә бер шей. Чөнки ул безнең өчен бик зур бәхет бит. Менә шуны маскайды. Килгән сыман каршылыйсың, бар иделә монда булганым. Мең еллыклар гасыр чырлар аша, кайтып киләм сиңа болгарым. Шәһри булган аермасын еллар, гасырларда узган бу еллар. Ак мәчеттә азан тавышы, дуага күтәрелә куллар. Шәһри булган аермасын еллар, гасырларда узган бу еллар. Ак мәчеттә азан тавышы, дуага күтәрелә куллар. Дава изләп синен җиргә киләм, сыкрай калса җанда иманым. Һәр ташыңны сулышыңны тоеп, сиңа кайтып барам болгарам. Шәһри булган аермасын еллар, гасырларда узган бу еллар. Ак мәчеттә азан тавышы, дуага күтәрелә куллар. Шәһри булган аермасын еллар, гасырларда узган бу еллар. Ак мәчеттә азан тавышы, дуага күтәрелә куллар. Ак мәчеттә азан тавышы, дуага күтәрелә куллар. Рифат, диннең ни дәрәҗәдә үзең өчен якын икәнлеген кайчан тоя башладыгыз? Аны ничектер ул һәр вакыт безнең дөнья инде. Әйтәбез, ислам дине ул нинди әртеге вакыты җиткәндә генә дин тоту түгел, һәрбер эшеңдә, һәрбер гамәлеңдә, ягъни тормыш рәвеше дип әйтәләр. Шуңа күрә аны тоя башлау ул хәзер кирсенчә ничектер балачактарак, тәкъварак та буласың, дингә ныграк та ябышкан буласың, улга-ялга ничектер кайчагында ялгышып та җибәргәлисеңдер инде мөгаен. Шуңа күрә мәсәлән шул балачактан яшьтән бу елдан аерылмаган Аллаһка шөкер. Шуңа күрә тоя башлаган дип, туганнан бирле тоя башлаган дисәк тә дөрестер. Кем менә шушы туры юлны күрсәтте? Туры юлны әлбәттә инде үзебезнең гаиләдә, мин әби бабай белән үстем дип әйтгән, Дәвәти белән, Дәвәни белән үстем. Шуңа күрә Дәвәти һәр вакыт мәчеткә йөри, Дәвәни һәр вакыт миңа анда пәйгамбәр тарихлары, пәйгамбәребезнең кыйссаларын дип әйтик, бүтән булган тарихны сөйләп, тарихны түгел, бигрәк тә менә шу ислам диненә бәйле әйберләрне сөйләде, шуны аңлатып үстерде. Һәм шул вакытта ул бер кызык әйбер бар. Китапларда укыйдыр, хәтта гарәп хәрефләр белән язылган китапларны миңа укый иде. Ул инде аны гарәп хәрефләр белән язылган, татар телендәге язылганны төрекчә дип әйтәләр. Һәм чынлап та ул вакыт әгәр дә ул төрекчә дип кабул итсәң, чынлап та төрекчә ул, аны татарча укысаң татарча була, аны ничек дип әйтик, казакча укысаң казакча була, төрекчә укысаң төрекчә була инде ул. Менә шундый язуыбыз борынгы бүтән төрки халык аны бәйли торган язуыбыз булган. Менә моны да балачактан белеп үстем әлбәттә. Шуңа күрә ул ана сөте белән кергән дип әйтсәм дә ялгыш булмый инде. Әлбәттә сезнең дусларыгыз арасында үзенә бер кушаматыгыз да бар бит, әйме? Аны инде дуслар дип әйтәләр. Бу Татарстан китап нәшрияты эшли башлагач, мин теге диндә булган нәрсәне беләләр дә, шуңа күрә сакаллар да йөрткәч, Газин Раби һәр вакыт башта ничектер бер хәзрәт дип әйтә башлады. Шуннан соң аңа ияреп, Газин Муратка ияреп, Марсил Абый Галиевләрдә, башкалар да бөтенесе дә хәзрәт Ркаил абыйлар Зәйдуллалар. Барсы да миңа хәзрәт дип әйтә башладылар. Миңа бер яктан бу бик табигый сүз шикелле инде, хөрмәт итү сүзе шикелле, мин кушамат дип тә кабул итмим, чөнки андый кушамат дисәң ул Татарстанда йөзләгән, меңләгән кешедә андый кушамат бар. Чөнки һәрбер мәчеттә эшләгән кешене хәзрәт дип әйтәләр безнең халык. Инде мин мәчеттә эшләмәсәм дә, бераз шул әзмә-күпме дини гыйлем булганга күрәдер, мөгаен хәзрәт дип әйтә торганнардыр. Сез Кожда да булдыгыз? Аллаһка шөкер. 2010 елда безне Таян Алла конкурсында катнашкан идем. Шунда Вәлиулла хәзрәт мәрхүм бик миңа ярдәм итте дип әйтер идем.
Мен инде эшкә урнашып йөрим дип, юрист белеме буенча эшкә урнашып йөргән чакта, әйдә ди, Хаҗга җибәрәм мин сине ди. Монда инде бик озак уйлап торып булмады. Әлбәттә, беренче чиратта Хаҗга киттем. Алла рәхмәте белән һәм безгә әле Рамазан Кадыров анда ярдәм итеп тә, Чечняның башлыгы, без Чечня аркылы киттек, анда ул җыйган булып чыкты бөтен Россиядән яшьләрне. Һәм менә шул яшь егетләр, дип әйтик инде, әле ничә 20 ничә яшендә булдым икән, 22-23 яшьләремдә шулай иттереп Хаҗга барып кайтырга насыйп булды. Һәм әлбәттә, ул гомер буе хыяллансаң да килеп чыкмый торган хыял. Шуңа күрә минем өчен бик зур бәхет әлбәттә. Яп-яшь килеш. Менә шундый насыйп була бит. Менә шушы урында Рифат бер шигырьгә тукталыйк әле. Сезнең бер сәер генә шигырегез бар, әйме? Мин үлгәннән соң миңа нинди шигырь әле ул? Мин үлгәч тә үксеп еламагыз. Әйе, мин үлгәч тә үксеп еламагыз дигән. Менә ни өчендер шушы шигырь сез сөйләгәндә башласак бигрәк авыр булыр инде бу. Юк, әйдә менә шул шигырьдән башлыйк әле. Ул шигырь белән тәмамлыйсы килгән иде. Без киресенчә башлыйбыз. Менә Рифат, чынлап та, менә сәер беренче карашка әле бик яшь шагыйрьнең шундый шигырь язуы, ул чынлап та сәеррәк кабул ителә дип әйтим инде күп кенә укучылар тарафыннан, әйме? Аны сезнең шигырь түгел дип тә йөрделәр буга әле күпмедер күләмдә. Әйе, ул шундый хикмәт булды. Рүмилин үлгәч кемдер аны язып җибәргәндә, шул башта минем исем белән булгандыр, аннан соң ничектер Минуллинга әйләнеп киткән, шулай иттереп үзгәреп буталып киткән иде. Менә башта сөйлик әле әйдә тамашачыларга да, аннары дәвам итәрбез без ул шигырьне. Еламагыз. Мин үлгәч тә үксеп еламагыз. Сез бит лаек түгел еларга. Аллаһка мең шөкер итәм сезнең белән үткән елларга. Мин үлгәч тә үксеп еламагыз. Зая үтмәгәндер һәр көнем. Жан өләшкән бөек Раббыбызга җирдә соңгы рәхмәт әйтүем. Мин үлгәч тә үксеп еламагыз. Кирәк булыр изге дугагыз. Каберемдә юк бар сүзләр сөйләп, Коръәннән дә өстен булмагыз. Мин үлгәч тә үксеп еламагыз. Җаным исән әле бүген дә. Үкенечләр калыр, гөнаһлар күп. Әзер туру авыр үлемгә. Мин үлгәч тә үксеп еламагыз. Елау юкка хәзер, яшь әрәм. Дөнья авырлыгын ташлап китеп, мәңге картаймаска яшәрәм. Менә үзегез әйттегез, Зинһар, еламагыз. Күңелсез шигырь дидегез, әйме? Ни өчен шундый күңелсез шигырьне яздыгыз? Беләсезме? Тагын бер кызык әйбер бар. Ничек дип әйтим? Бу турыда безнең бөтен яшьләрдә бер ара шундый квест булды дип әйтик, мисалы бөтен кеше үлем турында язды. Ул Яңа дулкын дигән Камал театрында үткән бер кичәдә, анда әлбәттә мин анда катнашмаган идем. Ничектер үземне аларак дип хис иткәнмендер инде. Шуны мин әлбәттә карадым һәм анда бөтенесе үлем турында шигырь язганнар димәдем. Ничек яшь килеш нәрсәгә үлем турында язалар инде. Һәм уйланып куйдым, әллә мәйтем алардан мин кимме? Бер яктан уйлап куйган идем әлбәттә. Ләкин төп сәбәбе язуның булай булмады. Чөнки без күп кенә вакытта абыйлар теге безнең каләмдәшләребезне күмәргә йөрибез, олы абыйларны дип әйтик инде. Аларның каберләрен зиярат кылабыз. Шул вакытта кайчаганда менә шундый очраклар булганы булды. Сөйлиләр дә янында китеп баралар. Һәм мин шушы нәрсәдән соң уйлап куйдым, соң буларга бер Коръән укып куйсаң да аларга күп кыйбатрәк булыр, моның кадәр күп сүз сөйләгәнчә дип. Шул уйдан соң менә шушы уйлар дип әйтик, шушы шигырьне язарга этәрде һәм мин үлгәч тә менә булай булмасын иде. Менә килсеннәр дә беренче чиратта Коръән укысыннар, аннары сөйләсеннәр дигән менә шундыйрак теләк инде. Рифат, шигырь язуның үзенә бер төрле тәмен, ләззәтен кайчан тоя башладыгыз? Шигырь язуның тәмен, ләззәтен тоймаса, шигырь язмаса иңгәйин. Ул чынлап та беренче беләсезме, теге борынга кызлар исе керә башлагач, бит инде янасың, йөрәгең яна инде, анда кавышасың, ничек итеп хисләреңне белдерергә белмисең, әйтәсе килми, әйтергә яласың инде. Бер кеше белән серләшеп булмый, серләрен шишәчәкләр дип әйтик. Шул вакытта инде бөтә каләмгә үрләсең. Ул инде шигырь язгач, ничектер бер рәхәт булып китә, күңел бушап кала. Мен бәлки шул вакытларда шигырь язуның тәмен тойганмындыр да. Ул аннан соң бигрәк тә әйбәтрәк тә чыга башласа инде ул шигырь, кешегә укырлык да булса, кешеләр матур булган дип әйтсәләр инде, тагын да язасы килеп тора. Һәм менә шул үсендереп җибәреп, шуны үзең тәм таба башлыйсың. Беләсезме, ул менә кайчагында бер шигырь язасың да,
бик күп шигырь яздым шикелле бер тәэсир туа. Менә ул әйтеп бетергес рәхәтлек. Ул инде бөтен дөньяга үземнең иң мөһим сүземне әйттем шикелле. Ләкин бер заман шушы хәл суынгач, бер көннән анда борылып карыйсың. Аба, шушы бер шигырь өчен шатланып йөрдемме дип үзеңдә гаҗәпләнәсең кайчагында. Шуңа күрә шунда шушы вакытта ник тагын бер 5 шигырь язып калмадым икән дип уйлап куясың. Чөнки ул андый халәтләр бик кадерле безнең өчен. Ул мәсәлән кайчагында еллар буе дип әйтә алмыйм инде, бер 6-7 ай язмыйча йөреп, аннары бер төнне утырып күп итеп язганым бар, андый чиракларда булганы бар. Һәм әкренләп тә язган бар. Ләкин һәрбер шигырь, әгәр дә инде ул әйбәт шигырь була икән, күңелеңә рәхәт һәм аларны кешегә күрсәтәсе килә, бәлки күрсәтмичә дә шыпырт кына да ләззәтләнеп утырып була. Шуңа күрә шигырь язуның тәмен шулай тоясың инде. Шигырь язуның әйтеп бетерегез, тәмле ул. Хәтта нәрсәләр ашаудан караганда да тәмлерәк. Әлбәттә, шагыйрь өчен иң тәмле нәрсә сезгә тәмле булыр иде. Язып карагыз әле. Язгансыздыр. Әминә менә яшь вакытта ничектер язып караган вакыт булды, ләкин үземне сәләтсез дип уйладым. Миңа шигырьне тыңлау рәхәт. Менә әле генә укыдыгыз шигырегезне, мин аны рәхәтләнеп тыңлыйм. Мин шуннан ләззәт табам. Һәм сезнең бик күп укучыларыгыз да әнә шулай язган шигырьләрегездән, гомумән шагыйрьләрнең язган шигырьләреннән ләззәт табалар. Концертлар вакытында да бит менә кабаттан керә башлады, име хәзер. Гомумән шигырьләр укыганда халык икенче төрле ничектер ләззәтләнеп, йомшарып утыра, бит, Рифат. Шул вакытта тәнкыйть сүзләре дә ишетелә, әйбәт иҗатка карата. Сезнең үзегезгә менә күбрәк мактау сүзләре ишетергә туры киләме, әллә тәнкыйть сүзләреме? Ни дәрәҗәдә тәнкыйть сүзләре ишеткәндә алар дөреслеккә туры килә дип әйтимме соң инде? Әлбәттә, тәнкыйть сүзләре ишеткән бар. Инде ул беренче мәртәбә генә булса да, һәм мактауын да ишеткәнем бар, ләкин алай теге үтереп мактыйлар дип нәрсә әйтмәс идем. Тәнкыйтьне шул вакытта кайчагында гаделсез җирләрдә була. Ул бит тәнкыйть шулай эмоциядә языла. Мәсәлән, ул алган инде синең әсәреңне, менә аны тәнкыйтьләргә кирәк. Мәсәлән, шундый бер кызык әйбер бар, мин аны бик күп уйланганым бар. Әгәр дә мәсәлән, шушы шигырьдән ям табырга телисең икән, аны чынлап та матур итеп күрсәтергә була. Аның кимчелекләрен дә күрсәтмичә калдырырга була. Аларны да әйтмичә, уңай якларын да сөйләргә була. Әгәр дә тәнкыйтьлисең килә икән, иң матур шигырьне дә юкка чыгарып тәнкыйтьләргә була. Һәм бу тәнкыйтьләгәннәре дә булды. Бер апа дип әйтик инде, кем икән әйтеп тормыйм. Казаннан чыккан әсәрләремне анда бер шигырь генә әйбәт дип әйткән иде. Менә бер генә үкенеч, мин аның тәнкыйтен кабул иткән булырым, әгәр шул шигырьнең кайсы ягы әйбәт икәнен аңлаткан булса. Аны менә ул әйбәт дигән дә тәмамлап калдырган. Әгәр дә инде әйтәсең икән, ул чиракта минемчә тәнкыйть вакытында инде мактарга да кирәк. Һәм нигезләп мактарга кирәк, һәм нигезләп тәнкыйтьләргә кирәк. Әлбәттә, аның нигезләре мине бик ышандырып бетермәгән иде. Сүздә юк, ул аларның сүзләрендә хаклык бар, мин аларны үземә кабул итәм. Ләкин кайчагында аларда менә шундый кайчагында тәнкыйтьнең шундый ягы бар. Бүтән язма дигән ният белән тәнкыйтьләр алар. Алар сине инде үсендереп җибәрергә түгел. Канатыңны ничектер сындырырга теләгәндәй, сындырырга теләгәндәй һәм ничектер тагын бер нәрсә бар бит. Мин бит тәнкыйтьчеләр ярата торган факультетта укымадым. Бүтән тәнкыйтьчеләр дә кирә алмыйча калган факультетта укыдым мин. Казан дәүләт университетының юридик факультетында. Шуңа күрә аларның җитеп әйтим, син монда юрфак бетергән килеш, нәрсә инде шигырь язган буласың дип, менә шундый ярак мөнәсәбәт сизәм мин ул тәнкыйтьчеләрдә. Шуңа күрә тәнкыйтьләр шикелле. Күңелне төшермиме? Юк, ул шул бер генә очракны турында әйтәм инде мин. Булай күңелне төшерми, Аллаһка шөкер. Аңа игътибар итмәсәң, игътибар итсәң, әлбәттә күңелне төшерә. Әлбәттә, мин бит монда күпме матурлык истәдем, ул нәрсә күргән соң монда дип аптырап китәсең. Шундай бер бар. Гомумән тәнкыйть алай мактаганнары да күп булды, ләкин ничек дип әйтим, мактап та үтереп була кешене, тәнкыйтьләп тә үтереп була. Ничектер аңа барыбер читтәнрәк карарга кирәк. Әлбәттә, инде бер акыл белән, ләкин күңелеңне биреп карарга ярамый. Күңелеңне бирдең икән, инде иҗат булмаячаксың. Әйдә, менә шурында тагын бер үзегез теләгән шигырьне тәкъдим итик әле. Үрелеп барсын әле сезнең шигырьләр белән безнең әңгәмәбез. Ярар, бит башлый торган шигырьне укымакчы идем. Тагын бер шундый яшәк куркыныч шигырь бар, кабер дигән. Юк инде, әйдә битәрен. Ярата торган. Туган тел. Рифат Сәлах. Йөрәктә яралган һәр сүзне инҗидәй күкләргә тезәсең. Бигрәкләр гүзәл син туган тел, син генә үзәкне үзәсең. Üzülüp sağındım min seni, dünyanı kılaçlap gizgende. Sin gene tuğan tel, nur bulup tulasın yüzlerge.
Шиттеләр елатмый, күлдермей, гам да юк аларда, моң да юк. Син үзең көймени, туган тел, 1000 еллар йотлыгып тыңларлык. Син генә өйрәттең тоярга, яшәүнең үз моңын, үз ямен. Югалма туган тел, югалсаң, йомылыр шикелле күзләрем. Шәп шигырь. Рәхмәт. Менә шушындый матур шигырьләр язганда, һәм инде ниндидер теге, менә үзегез дә әйтеп киттегез бит әле, тәнкыйть сүзләр ишеткәндә, әлбәттә канатларда сынарга мөмкин. Ләкин менә гомумән безнең татар әдәбиятында, татар сәнгатендә тәнкыйтьчелек ул бит бик аксый. Гомумән бездә тәнкыйтьчеләр, профессиональ тәнкыйтьчеләр, татар әдәбиятын, татар сәнгатен анализлый торган кешеләр бик сирәк. Менә хәзер әле ул элегрәк алар бар иде. Менә бүген алар театр өлкәсендә булсын, шул җыр өлкәсендә, җыр сәнгать, музыка өлкәсендә булсын, яме шул ук менә шигърият өлкәсендә, проз өлкәсендә булсын, алар гомумән бик сирәк кешеләр. Менә иң кызыгы шунда, әдәбиятны, сәнгатьне тулысынча белмәгән һәм хәтта уланы тирәнтен өйрәнмәгән кешеләр дә бүген тәнкыйть яза. Менә моның белән нәрсә эшләргә, Рифат? Бу бик сәер әйбер инде. Мин беренчедән, әгәр дә инде ул кеше тәнкыйтьләргә алына икән, беренче чиратта үзебезнең әдәбиятыбыз, сәнгатебезне белергә тиеш. Тирән белергә тиеш Тирән бит белергә инде тиеш. улар. Әлбәттә, мин монда кем турында әйткәнегезне күз аллыйм. Мин дә аның тәнкыйте белән килешмим, чөнки ничек дип әйтим, бурыс башлы булып, татар тәнкыйтьләр булмый. Мин ул кешене, сез әйткән кеше шул булса, ул инде Алар берәү генә түгел. Ул безнең, ул гына түгел әлбәттә. Гомумән аларга мәсәлән урыс телендә сөйләшү рәхәтрәк. Әгәр син урысча сөйләшәсең икән рәхәтрәк, димәк син урыс кешесең. Гафу итегез, син татар сәнгатенә бәйләнә алмыйсың. Чөнки син аны аңламыйсың, ул синнән башка яшәгән шушы көнгә кадәр. Син анда икенче бер мәдәният кешесе. Син менә тәнкыйтьләрдә мәсәлән рус шагыйрьләрен. Син шул өлкәдә белгеч, мисал өчен әйтәм инде. Әгәр дә татар сәнгатен менә мәсәлән мин иң аңлаган кешеләрнең берсе мәсәлән Әлфәт абый Закирҗанов дип әйтәм. Кайчаганда аның тәнкыйтен тыңлаганым бар. Әлфәт абый сөйли. Мин аңлыйм бу кешене тәнкыйтьләгән икән. Теге кеше аңламый. Үзен тәнкыйтьләп утырганда ул кеше кара мин бу үзенчәлегем икән дип утыра. Ул мин аңлыйм инде теге читтән караганда бит кешене күрәсең, бу аның гаибен сөйли бит инде дисең. Менә шундый оста итеп тәнкыйтьләүчеләр кирәк безгә. Чөнки ул әдәбиятны үзе тирәндән белә. Уларның бөтен ягын күрә белә, бит. Һәм уларны ничектер әле кешене үпкәләтмичән генә әйтеп тә бирә. Мен асылда бик кадерле. Чөнки кешене үпкәләттең икән ул начар эмоцияләргә тудыра, аннан бер ни файда юк, начар хисләр белән бер-беребезгә булай да инде безнең бер-беребезгә ягымлы сөйләшкән чакларыбыз сирәк дип әйтим, чөнки без шундый җәмгыятьтә яшибез дип әйтим инде. Каягына мәсәлән безнең җәмгыятебез әлбәттә шундый әдәп югарырак дәрәҗәдә булса, мөгаен бу тәнкыйтьләр җиңелрәк булыр иде. Хәзер икенче якка кирип китте. Үзегез менә тәнкыйтьчелек белән, тәнкыйть язмалары язу белән шөгыльләнеп караганыгыз юкмы? Әлбәттә язганым бар. Мин дә моны студент чакларда күбрәк яза идем. Хәзер бик тәнкыйтьне язасым килә. Чөнки хәзер турыдан-туры редактор булып эшлим. Һәм шул кадәр күп кешеләрнең кимчелеген күрәсең. Һәм икенче яктан ул бит минем эш процессында күренә торган кимчелекләр. Мин аларны ничектер чыгарып салсам, ул бер яктан бик ямьсез күренеш булыр иде. Ләкин кайчаганда менә ничек дип әйтим, редактор буларак мен тәнкыйтьлим икән. Миңа әйтәчәкләр үземә. Ник син аны үзең күрә торып шуны калдырдың дип. Ул ягы да бар. Икенче яктан автор белән эшләгән чакта, мәсәлән, автор барыбер үзенчә калдырырга хаклы дип саныйм мин, редактор белән килешмичә. Менә андый чиракларда мөгаен тәнкыйтьләп тә була торгандыр. Тәнкыйтьләр әйберләребез бик күп. Чынлап та бер караганда, менә мин үземнең иҗат турында шулай уйлаганым бар иде. Мин бит нәрсәм бар инде дип уйлап куясың кайчагында. Кайчагында уйлыйсың, бу мин бигрәк зур шагыйрь икән дип. Менә шундый тирбәлеш була. Һәм шундый ук тирбәлеш мин татар әдәбиятына карата була. Мин монда әйтмим инде, шиктер бөтенләй татар әдәбиятын бетереп ташлыйм дип. Ләкин мәсәлән, шул ук бүгенге балалар әдәбияты турында уйланам да. Мәйтәм, бигрәк яхшы шигырьләр бигрәк әз инде хәзер. Анда яки яхшы хикәяләр бигрәк әз инде белән куясың. Һәм шул вакытта алар бар инде, ләкин сирәк икәнен аңлыйсың. Шул вакытта шул иске Советлар Союзы чорын бик мактыйбыз бит инде. Шул вакыттагы әсәрләрне ачып карыйсың да, кара әле хәзердә шулай ук икән, ул вакытта шулай булган дип нәтиҗә чыгарасың. Чөнки ул вакытта да бик күп ничек дип әйтим, камил булмаган әсәрләр. Әлбәттә заказ белән язылганнар да күп бит инде. Заказ белән генә түгел, ул кеше язган инде.
ул баалар шагыйрь дип кабул ителгән. Аның ничектер начаррак әсәре булса да кирип киткән инде, яхшырак әсәре булса да кирип киткән. Тарих бит барыбер илеп бара. Мәсәлән, шул ук әлбәттә мин дә Шәүкәт Галиевлар минләр турында әйтмим. Аларның гомер-гомергә һәрбер әсәре диярлек бик яхшы дәрәҗәдә. Ләкин менә тарих бер нәрсәсе бар, илеп бара бит ул. Һәм иленгәннән калганны әлбәттә мотор булып күренә. Безгә инде мәсәлән дә борынгы бер шагыйрьнекен, мәсәлән, анда 50нче еллардагы шагыйрьнекен күрсәтәләр икән, безгә аның начар әсәрен күрсәтмиләр инде. Безнең чорда да мөгаен шулай яхшы әсәрләр генә күрсәтә калсаң, безнең чорда да шулай югары дәрәҗәдә татар әдәбияты дип белеп куясың. Шуңа күрә менә шундый тирбәлеш, менә хәзер мин шулай фәлсәфи кабул итә башладым һәм күпкә рәхәтрәк булды шуннан соң. Менә сез үзегездән үзегез минем алга таба әйтәсе килгән сорауга китереп җиткердегез бит. Язучыларга, шагыйрьләргә бүгенге көндә аларның әсәрләрен, әнә шул әйбәт әсәрләрен тартып чыгару өчен бәлки ниндидер игътибар җитми. Минемчә. Сез килешәсезме юкмы бу сорау белән? Бу әлбәттә ике яклы инде, бу глобаль караганда беркемне дә кулагын тартып үстермиләр. Үземә инде шундый хәерле мөнәсәбәттән телевидение тарафыннан да, радиолар тарафыннан да, интервьюларга да чакыралар, сөйләшәбез дә, аралашабыз да, менә сезнең белән дә сөйләшеп утырабыз. Һәм безнең шыр яшьләренә дә шундый ук мөнәсәбәт. Инде ниндидер хәзер менә кузгалып китә торганнарга ансын әйтә алмыйм. Чөнки аларга бәлки мөнәсәбәт җитмидер дә. Һәм икенче яктан алар үзләре дә беләсезме читләшәләр шикелле татар радиосы телевидениесеннән. Әгәр дә кеше үзе татар радиосында телевидениесен тыңламый икән, карамый икән, аны телевидениегә чакырып нинди файда барсың? Шул ягы да бар бит әле. Мин монда инде әлбәттә яшьләрне тәнкыйтьләп әйтмим, монда ниндидер бер үзебезгә ныграк эшләргә кирәк димәк. Димәк, шул яшьләргә мәсәлән безнең китап чыгарырга дип алынганда, кайчаганда бер яшь шагыйрь дип әйтегәндә, ул үзенең китабын чыгарудан баш тартты. Менә шундый кешеләр дә бар арабызда. Үзебезнең тырышлыкта таләп ителә. Әгәр инде тырышасың икән, барыбер сине күрәләр, барыбер сине күтәрәләр. Ниндидер безнең татар халкы нинди генә бердәм түгел дип әйтсәләр, безнең халкыбыз бик бердәм. Әлбәттә бердәм. Бик бердәм. Чөнки шушы язучылар арасында йөргән чагында ул ничек әйтим, сусыеп кенә үстермәделәр инде безне. Һәм хәзердә шундый мөнәсәбәткә анда Аркаил абыйлар, Илсөяр апалар, алар борчылар, ник безгә яшьләр килми икән диләр. Яшьләр кая йөри икән алар диләр. Алар кайлардыр чыгыш ясыйлар, менә язучылар бер генә килүче юк дип борчылалар алар. Сез моның сәбәбе нәрсәдә дип уйлыйсыз? Сезнең карашка ни өчен килмиләр? Бер лидерның беренче килүе кирәк, аның артыннан башкалар килер иде. Менә шундый. Димәк, яшьләр арасында лидерлар юк. Бәлки шулайдыр. Бәлки берсенә алырга кирәк инде. Берсе килә башласа, аба ул да килә икән дип, ул шундай әйбер бит. Бер җиргә бару, ничектер кызыктырырга кирәк инде әлбәттә. Монда әйтәсем килми, тегеләр дә буларда гаепле. Ничектер бер аңлашылган. Юк, монда без гаеплеләрне эзләп утырмыйбыз, Рифат. Ул бит мин бу турда уйланганым бар. Чөнки ни өчен дигәндә, менә сездән соң килә торган менә сусып үстерделәр дигән фикерне әйттегез бит. Әйе, сезнең буын алар бар. Менә Булат Ибраһим менә бездә эшли, сез Әймит, Ленар шәйхләр бар иде. Алар колакта яңгырап тора иде исемнәре. Менә артта кемнәр? Йолдыз Миңнуллиналар, Янсуарлар, менә Луизлар, әйме, алар бөтенесе ничектер бергә үстеләр, аларны хәзер беләләр. Алардан соң кемнәр? Менә шул нәрсә бераз теге бер шей, бәлки безгә чынлап та бу очракта кирәктер, ничектер ул яшьләр өчен ниндидер чаралар оештырырга. Әлбәттә кирәк, безнең андый чараларыбыз бик күп инде. Дөресен әйтергә кирәк. Безгә дә шулай оештыралар иде. Изге максатларга бар. Анда 3 көнме, 2 көнме шунда ятып, Казанны сәяхәт кылып, язучылар белән очрашып, аралашып, бер-берең белән аралашып бит әле. Монсы аның бит Рифат. Шундый иҗат процессы бар. Шул вакытта әллә ничә конкурс, Илһам, Глаголица конкурсы бар, менә игълан иттек әле күптән түгел генә. Бар тагын инде шул Идел мәхшәрләргә дип әйттем инде. Бик күп конкурсларыбыз бар. Biz аларда күбесендә үзебез жюридә дә утырабыз. Ләкин бу бит Рифат сүзегез белән, ләкин бу бит күпмедер күләмдә менә бу иҗат процессы. Гади халык өчен бу иҗат процессы түгел, ниндидер аларга күрсәтә торган чаралар кирәк. Гади халык өчен әлбәттә безнең беренче юлыбыз ул социаль челтәрләр. Социаль челтәрләрдә безнең бик актив эшләүче яшьләрбез бар. Шул ук мәсәлән Әдилә Әхмәтҗанованы беләсездер. Ул һәр вакыт үзенең елап туймас күңел дигән сайт исеме белән чыга иде. Күңел. Әллә тулмыйсың син хәзер.
шигырь булып ташып чыкмыйсыңла. Ни көтәсең? Әллә бар өметең язгы таңда, яңгыр тамчысында? Күңел, бу шаукымда оныттыңмы, гадәтең бар иде ташый торган? Әллә сине хәзер хис түгелме, битарафлык бар әллә сырган? Күңел, мин танымыйм сине хәзер. Хәер, син таныйсың микән мине? Күңел, син бит шигырь тулы идең. Оныттыңмы? Син бит шагыйрь күңеле. Бар тагын безнең яшьләребез, мин инде хәзер төгәл исемнәрен хәзер әйтеп бирә Һәм алмыйм. аларның күбесе кызлар. Кызлар әлбәттә. Мин монда кызлар булуы начар түгел. Бер караганда икенче яктан Бу нишләп шулай икән? Егетләр шигырьне егетләр бит охшаш хисе килә. Безнең кебек аларга иҗатка бик бирелми диясегез килә. Ничек дип әйтим соң инде. Бераз тилерәк кеше, тилерәк егетләр кирәк. Тик акчага бирелмәгән ничектер менә шушы әдәбият сәнгатьне өстенрәк күрә торган кешеләр кирәк. Һәм чынлап та шулай бит ул. Әгәр дә акчага бирелеп, син нәрсә акча эшләргә генә телисең икән, мисалга анда бүген көндә мисал өчен син сатасың икән анда кибеттә әйберләр сатасың, телефоннар сатабыз дигән мисал өчен. Телефоннар сата, ул гомер буе телефон сатачак. Әгәр дә иҗатта ярап бүген син акчаң булмый, иртәгә акчаң булмый. Аннан соң киләчәктә син тон аласың, үсеш, төрле җирләрдә эшлисең, шушы өлкәдә эшләп була дип әйтик инде. Перспективалар бик зур. Мәсәлән, шул татар китабы белән дөресен әйткәндә яхшы язучы булсаң акчада эшләп була. Безгә шулай тукыдылар бит, без үскән чакта татар әдәбияты белән акча эшләп булмый, нәрсә, менә шундый әйбер сеңдерделәр безгә. Без шуңа да карамастан курыкмадык. Без аны курыкмадык. Чөнки безнең теге беребез дә ничек дип әйтим, йомшак мендәргә генә басып йөрмәгән. Шуңа күрә без бу әйбердән курыкмадык. Менә хәзерге яшьләр тоже шулай курыкмасалар, мөгаен үзләреннән тора. Бөтен сүзләрдән тора. Без аларга нидер акыллы киңәш биреп, кара син тегеләй булай дип әйтә алмыйбыз. Алар әгәр телиләр икән, телекләре бар икән, әлбәттә үсәчәкләр. Моның өчен берни киртә, ясалма киртәләре булмаячак. Без аларны киресенчә күтәреп аларга әзер торабыз. Шул ук кайсы гәҗит журналга кермәгән, башкаларга анда хәтта интернетлар, нәрсәләр, татар информнар бөтенсе язып чыгачаклар. Ул кеше турында. Яңа әсәр иҗат иткән кеше турында. Шуңа күрә монда курыкмаска гына кирәк. Курыкмаска кирәк. Беренче адым алырга кирәк. Әлбәттә. Менә тагын бер нәрсә бит әле шул үзүк әйткән безнең китапларны укымыйлар, безнең китапларны бастырмыйлар, безнең китаплар сатылмый дигән нәрсәләр. Сез бит инде шушы китап дөньясында яшисез, шушы китап дөньясында кайнысыз дигәндәй. Бүгенге көндә гомумән китаплар еш бастырыламы, күп бастырыламы? Һәм гомумән алар тараламы, сатыламы? Әлбәттә, китап проблемасы ул бик катлаулы. Проблема дип әйтгәндә, бер яктан ул сатылмый да шикелле, икенче яктан сатылы да шикелле. Беләсезме, әгәр дә язучылар үзләре теләп, мәсәлән, минем китабым сатылдымы икән дип борчылып йөриләр икән, ул очракта китап та сатыла. Очрашуга барган сайын, мәсәлән, мин үзем нәшриятта эшләгәнгә дә, эшләмәгәнгә дә дип әйтгәндә, күтәреп китәм үзем китапларны бер очрашуга. Китапларны әле кире алып кайтканым юк дип әйтә алмыйм, ләкин хайран күп алып калалар. Сатып алалар, кайчагында бүләк тә итәсең инде. Шуңа күрә монда авторның үзеннән эшләүдә бик күп нәрсә сорала. Әлбәттә, без барабызда пиар белгеч түгел, без инде күбрәк язарга да һәм булды дип уйлыйбыз. Ләкин менә чорыбыз шундый, язың да бетте генә түгел. Инде китабыңны да тәкъдим итәргә кирәк, кешегә дә күрсәтергә кирәк. Ничектер, үзең әз генә бизнесмен дә булырга кирәк. Менә бөтенесе шулар булганда, барыбер үзең өчен ниндидер файда булачак. Һәм иҗат ягыннан, һәм матди яктан да минемчә. Рифат, менә шул ук мәсәлән премияләр, башка әйберләр бар бит әле безнең. Алар да бар. Менә үзем сораулар бирәмәйме? Һаман көтәм зарланганны. Ничектер сорауларымда зарланырга мәҗбүр итәр шикелле. Мин үземчә тагын бер сезнең сыйфатыгызны ачтым. Сез зарланырга яратмыйсыз. Моны бер акыллы кеше әйткән иде миңа. Ул вакытта Дамир Абушакиров интервью алырга килдем. Шәһри Казан гәҗитенә дип. Ул вакытта китаплар чыкмыйча торган иде. Мин сезнең кебек нәкъ шулай сорау бирәм инде, кайчан зарланыр икән дип. Миңа аңлатты ул. Зарланган кешене бер кайчан да яратмыйлар дип әйтте. Һәм чынлап та зарлану бит ул файдалы түгел. Аның бернинди мәгънәсе юк, нигезе юк. Зарланырга була, зарлансаң, ул бу дөнья шундый яшәү рәхәт. Чөнки бөтен нәрсәнең сәбәбен табып була. Инде тырышу, ул нәрсәне үзгәртергә тырышу, ул икенче әйбер. Ул чынлап та үзгәртәсең дигән сүз.
Шулай, менә шул зарларның аркасында күбәйбер безне югалтабыз да бугай инде, без әйбит. Без алай зарланып торган халык дип әйтмәс идем мин, Аллага шөкер. Һәрберебез эшли, һәрберебез үзенең юнәлешен тота. Шуңа күрә, әгәр дә инде без бердән булганда, эшләп торганда, минемчә бернинди югалтулар да, нинди зарлар да кирәкми. Мин монда инде милләт тел проблемаларына керсәң, әлбәттә, зарланырга әйберләр бик күп. Ләкин үзебез Зарланып кына хәл итеп булмый үзебезнең бит. балаларыбызны милли һәм дини тәрбия бирә алсак, системалы, ул вакытта зарланырга урыныбыз булмаячак иншалла. Әйдә менә шушы урында балаларга багышланган бер шигырьгез. Кайсысын укыйм икән инде? Кайсы күңелгә хуш килә? Шешек яраткан пси. Әтием шешекләр алса, мәчебез әллә нишли. Әллә үзе кыз булганга шешек ярата пси. Вазы янына килә дә тәмләп исни гөлләрне. Сөенеп мияу, мияу ди өйдә бәйрәм көннәрне. Бер көн тәрәзә төбендә гөлебез шешек аткан. Псиебез менгән чакта ялгыш чүлмәген ваткан. Курыкса да псиебез ачуланмадым үзен. Ачуланылар димени шешек яраткан өчен. Бигрәк матур шигырь, бигрәк йомшак шигырь. Рифат, менә 3 балагыз бар әйбит. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Сез нинди әти? Усалдыр инде. Ни өчен? Юк, шаярып әйтәм әлбәттә. Усал да булырга тырышасың, ләкин усал булып бетеп булмый нигәдер. Аллага шөкер. Балаларыгыз белән ничек уртак тел табасыз? Һәм сез аларны ничек тәрбияләргә тырышасыз? Рышыпмы, ягымлы гына итепме, хатыныгыз ашамы, гомумән ул бит әле баланы тәрбияләү өчен гаиләдәге мөнәсәбәттә булырга тиеш. Менә сез нинди тәрбия бирергә тырышасыз? Әлбәттә, баланы күп генә тәрбияләмә, ул барыбер үзең яхшы диләр. Беләсез инде моны. Шуңа күрә тәрбияләргә беренче шартта әлбәттә үзебезне тәрбияләргә кирәк. Мин дә әлбәттә кайчаганда әрлисең дә, кайчаганда сабыр гына әйтәсең, кайчаганда елмаясың, кайчаганда көләсең, кайчаганда менә аны әйтеп булмый. Иң мөһиме икейзләргә түгел. Менә шул. Һәм балага аңлатырга кирәк. Мәсәлән, ни өчен алай эшләргә ярамаганын, икән ни өчен эшләргә яраганын төбенә төшеп, мәсәлән, бер нәрсә эшли икән, әйтәсең, кызым шулай ит, аннары соң шулай була дисең. Ул үзе аңлый да, бәлки кайчагында елап та җибәрә, чөнки үзенең тупикка илткәнен, үзе тупикка илткәнен аңлап елап җибәрергә мөмкин бала. Менә шушындыйрак ысул инде. Үземне дә шулайрак итеп тәрбияләделәр. Улым менә булай әйтсәң булай була дип, яки анда ит шулай улым, аннары шулай булар дип әйтәр. Ул шуннан да яхшырак тәрбия юк. Шундый ысулны кулланып карыйбыз инде, алар дисәң килеп чыгар. Әйдә менә тормыш иптәше хакында да күшик. Тормыш ярын сайлаганда, ул бит инде барыбер хатын-кызда, кызларда дөресрәге, егетләрдә үзенең киләчәк тормыш иптәшен барыбер күз алдына китерә. Уларны ниндидер күңелендә әйтеп йөрмәсә дә, уларны ул идеалны эзли әйбит. Сезнең өчен Рифат Сәләхнең хатыны нинди булырга тиеш иде? Һәм бу хыял тормышка аштымы? Аллага шөкер, тормышка ашты. Мин беренче чиратта алай хатын-кызларга зур таләпләр куймаган идем. Чөнки безнең һәрберебез беребез дә камил түгел. Ләкин минем өчен бердән бер принцип әйбер бар иде, өйләнгәнче дип әйтгәндә, ул да булса, ул намаз укысын дигән. Хәтта ялык бәйләмәсә дә, беренче чиратта намаз укысын. Чөнки ул вакытта безнең ялык бәйләүче кызларыбыз бик сирәк иде. Һәм аларның кайчаганда ялык бәйләүләре нидер киевгә чыгу нияте белән дә булгалы иде бугай. Андыйлар да булды. Андыйлар булды, чөнки шулай киеп иреп адына салганнарын күргәнем булды. Шуңа күрә шушы кыйссалар булмасын өчен инде икейзләнмичә, менә чынлап шушы намаз укыгач бит кеше кем өчендер намаз укымый барыбер. Шуңа күрә минем өчен ул беренче критерий иде. Һәм шул бердән бер булгандыр да. Калган инде сабыр булуы, ансы инде өчеп бер-береңә җайлашып, аңлашып яшисең. Безнең иң мөһиме бу дөньяда тормыш юнәлешләребез бер төрле булырга тиеш. Чөнки әгәр дә аның өчен дин, тел яки анда башка кыйммәтләр безнеке түгел икән, алай яшисе авыр була инде. Шуңа күрә шушы иң мөһиме тормышка карашлар бер төрле булсын дигән теләк бар иде. Һәм хәзерге яшь егетләргә кызга да шуны киңәш итәсем килә. Дөньяга, тормышка үзегез караган, шикелләргә караган кешеләр белән аралашырга тырышыгыз. Инде хатыныма килгәндә, Алияны мин беренче мәртәбә Шәрык клубының бер кичәсендә күрдем. Искендәр Сиражи белән очрашу иде ул. Бик күңелле, ничектер шунда үзара сөйләшкән идек, бер
шоулап гөрләтеп кишлегенә зурына бер кичә үткәрик әле дип. Безнең атна сайын үтә инде, ләкин анда 10-15 кеше килә кайчаганда менә шул кичкенә генә анда кайбер танылып бетмәгән кешеләр белән шәхесләр белән генә дип әйтик ул вакытта. Инде әйтәм, әйдәгез, иң кызык, иң тавышлана торган медиа шәхес дип әйтик инде Искәндәр Сираҗын чакырга булды ул вакытта. Ул вакытта ул акчалыкташ иде бугай. Хәзер чакырдык та килде. Һәм алып баручы бит мин сөйлим, Искәндәр абый сорала бирәм, бер заман карыйм. Шундай уй килде. Алиягә карадым да, бу минем хатыным булачак дигән уй килде. Менә шул. Аллаһка рәхмәте. Әле сез йөрмисез дә. Юк, кая беренче күрәм. Менә шушы кичәгә очрашуга беренче килгән. Һәм шундан соң инде әкренләп аралашып китеп, шулай инде шушы вакыйгадан соң 1 елдан артык үтте микән? 1 елда 3 айлар, 4 айлар үткәндер. Шундан соң әйләнештек дә инде. Аллаһка шөкер. Сез ничә ел бергә инде? Шундай куркыныч сорау. 11 елда әйләнешкән идек, быел 12 ел була дәсә быел. Субханалла. Аллаһка шөкер. Менә бу урында мәгәен мәхәббәт турында берәр шигырь укырга кирәктер, Рифат. Ярар. Сирень чәчәкләре. Сирень чәчәкләре бүләк иттең. Зәңгәр төскә шумган гөлләрең минем өчен иң кадерле бүләк. Яктылыкка шумды көннәрем. Күзләреңдә балкый шаян нурлар, мин аларда эрим, эреттең. Бер карасаң сәер тоеладыр, чәчәк иснәүләре егетнең. Син гашыйк, синең күзләреңә туры карый алмыйм, пешерә. Шул да җитә миңа карашыңнан сөю өмет иткән кешегә. Учларымда күкләр тотып торам. Зәңгәр күктәй балкый гөлләрең, сирень чәчәкләре кушып бергән мәхәббәтең иң зур бүләгең. Шәп. Менә бу хатыма багышланган шигырь иде. Бик матур китапта бит әле шигырьләр җыентыгы да Ак фәрештә дип атала бит. Сезнең бит инде күп кенә шигырьләрегезгә җырлар да язылган. Мәхәббәт турындагы җырларыгыз да бар. Ак фәрештәне Илмир Кәлимуллина башкарып бик матур җыр. Миләүшә Хәйриевна ки. Күзләренә карый иң якта, иң якта ялдыз. Ул очырган мамак, ак фәрештә кебек. Ул очырган мамак, ак фәрештә Сез үзегезнең дә көй язганыгыз бар. Менә юкка гына түгел монда безнең сезнең гармунмы бу, баянмы, ничек дип әйтсәм дөресрәк була. Без барсына да гармон дибез инде, бу ширәтле булгач баян була инде. Баян була бит. Әйдәмле, Рифат, җырлап та алыйк әле, аннарысын җырлауга бәйле сорауларны бирәм. Бу бик моңсу җыр. Студент чакта язылган җыр. Ничектер менә бу җырның сүзләре дә, көе дә бергә чыкты, башта әлбәттә кушымтасы язылды. Аннан соң күпләре язылды дип әйтик инде. Бик авыр җыр. Иламагыз ләкин, яме? Күз яшьләрең дип атала. Әйдәгез. Күпме мизгелләре сине уйлап үтте, күңелемнең бөтен хисе синең өчен иде. Сүрәтеңне соңгы тапкыр назлап үттем, киләчәгем үткәнемне кичердем.
oylap küpme ömür uzgandır ul göz yaşlaryň belki meni kızgandırır Seni izlep küpme ömür uzgandır ul göz yaşlaryň belki meni kızgandırır Yaňadan gaýtyp kilem sensiz ütken ömürüme Köňelimniň dürläp ýangan şagy ötdi mene Biz yarata almadyk şol mähäbetiniň bir könünde Yüregimde uşak süngen ol külgüne Seni oylap küpme ömür uzgandır ul göz yaşlaryň belki meni kızgandırır Seni izlep küpme ömür uzgandır ul göz yaşlaryň belki meni kızgandırır Munda tuly bir muhabbet tarihi var bir. Mugaýyn. Lekin biz ana sir etip kaldırabız, aýmy Rifat. Bu turda kelesi sapşırlarda siyerşimiz. Rifat, mine yolda da Kabaçul Estrhan'a aýlanyp kategalyp aýma. Estrhan'a barganda da yol boyu jırlap barıp, yol boyu jırlap qaytdyk desek de oldaşı bulmaz. Tawuşlar bite ýazdy. Big jırlarga yaratasy bu aýma. Bardyr indi. Bardyr diýip öýleýim şeýle. Ömür boyu kiçkene şaktan beri şol jir kitaplaryň gün saýyn okuýdyrym bugaýyn men. Yatam da jir kitabyn okuým. Kimniň süzleri, kimniň ki ekeninde garap şunda kalın jırlarybız diýen kitaplarny. Şoňa görä elbetde bolaşakdan deweniyim diýip aýtganda bik jırlarga garata haýyrly münasibet tuduryp isterdi. Çünki Balan degen jyrny, anda enkemniň dugalary biz kiçken şakda çykkan jyrlar birgene minutga bilen tilim açylgan indi menim. Mene şol jyrlaryny ýattan ýeretip, şolaryny kişiler aldyna jyrlatyp, mekdepde okugan şakda jyrlarga izlep turadyr deweniyim meni. Şoňa görä de jyrga garata şunday münasibet bolgandyr magaýyn. Emine hazırkı wagtda betinde jyrlaryny artistlarga berip, gümmen toly bir show business betinde hazır jyr sanat dünýasy aýmy? Siz özüňizdiň jyrlaryňyzy özüňiz kimgedir täqdim etesizmi? Olalarmy? Mine niçe gerek? Adetde täqdim etkende almaýar. Näme şu bir gyzyk ýagy bar. Maňa täqdim etip garaýsyň, özüňe şy eýbe jyr şekillinde. Lekin ondy wagtdan çykdyr bik ötelep bolmaýar. Emne köp şirakda özleri zakaz bere. Bu jyryny alygaly dip soraýlar. Mine kitapny okup, anda ýeki başga birden bir gazet jurnaldan ijat prosesi bar, hem şoý çykkanda tabiiy da. Meselen, sen özüň yaratgan jyryňy edemne sen jyrlaly diýip, olay artist tarafından da kabul etilmeýär indi magaýyn. Bulay indi sıra bolgaç gaderlek de bola. Näme şol iki ýagy bar. Şoňa görä, näme tabiiy proses, ijat prosesi bit tabiiy proses. Ony ýasalmalandyrgan saýyn ihlaslygy bite bara. Egerde meselen men anda indidir bir jyrymny täqdim etip garaýym, ulany ýara Rifatdan ýaxşy tüýlep jyrlaý eken, ol şirakda ulany tuýmaý, hem halykka da tapşyrylmaýjak. Näme şol ýaklary bar. Rifat, gümmen özüňizniň kileşekde niçe göz aldyna getiresiz? Dersiň aýtkanda men alay kileşekde nindir elbetde planlar bar, elbetde köbrek ijat eterge digen plan bar. Indi alay öz maksat etip, anda Tokay premiýalary, halak şairleri digen öz maksat ýok elbetde. Lekin egerde indi niçikdir şol premiýalara laýyk bolarga ijat etmek gerek birinçi şertde. Elbette men göz aldyna getirem, köbrek paýymlar ýazarga digen. Dürüst bir ýakdan kişi häzir näsege paýym indi, onu okumaýlar diýip aýtar, lekin ol menimçe birikti şairniň özü üçin gerek. Çünki ol şuş janrda özüni sınap garaý hem kişini jelip eterlik etip ahira kadar uzun eserini jetkire alamy. Mine olay bir. Hem belki indi menin proza eserlerini yazganym bar idi. Olar bilen köprek ijat etsem, eýbet bolar edi bolem indi.
проза ягына да, бәлки хикәяләр, повестьлар язып карарга теләк бар. Менә шушындый теләкләр бар киләчәктә бу иҗат планнары инде. Киләчәктә шушы Аллаһ Тәгалә юлынан барып дип әйтгәндә, Аллаһ Тәгалә кушкан тәгънән тыелып, яшисә беренче чиратта шушындай ният. Шундай ниятләр белән. Калган Калганы инде Аллаһ Тәгалә ихтыярында күрсәтер без инде ниндидер бер уңыш килә икән, без аңа сөенәбез генә. Шөкер итеп яшәргә кирәк. Менә мин шушындай уңышка максат куйдым, һәм шуңа күрә ирештем дип әйтәсебез килми. Чөнки барыбер син максат куясың бер, бирүче Аллаһ Тәгалә. Унутмаска кирәк. Шулай. Инде тапшырыгыбызны Рифат, әйдә тагын бер матур шигырь белән тәмамлыйк. Нинди шигырь ачылыр икән? Инде безнең иҗатның барыбер төп дөньясы дип әйтгәндә мәхәббәт, шуңа күрә мәхәббәт шигырь белән тәмамлыйк әле. Әйдәгез. Ак хыял. Иңнәреңә аппак канат итеп, ак күлмәген киеп җай гына, хыялыма килеп кергән идең, күңелнең иң сада чагында. Буй җитмәслек якты хыялдыр син, йөзәсеңдер йолдыз күлендә, син елмайган саен нурлар тула, ак чәчәккә дөнья күмелә. Йөз әле син аппак хыялымда, бәхетеңә мәңге кагылмам. Мин ак кышлар сөям, бер елмайып, үтеп китәрмен дә яныңнан, югалырмын офыкларга кирип. Күзләреңә бүтән күренмәм, ак чәчәкләр сулып кибәр кебек. Китә күрмә ак кыш күлеңнән. Шәп. Менә Рифат, шигырьләрегез матур гына түгел, әле аларны матур итеп укый да беләсез. Менә бу шулай үзенә бер төрле талант. Шагыйрь үзенең шигырьләрен матур итеп укучыларына тапшыра белсә. Бик рәхәт шигырьләр, бик матур шигырьләр. Бик зур рәхмәт бүгенге тапшыруда катнашканыгыз өчен, эшкерсез булганыгыз өчен. Һәм нинди генә сорау бирсәм дә, үз юлыгыздан тайпылмыйча, үз фикерегездә кала белгәнегез өчен бу шулай зур байлык. Мин сезгә зур-зур уңышлар теләп калам, Рифат. Рәхмәт. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген Дөнья студиясендә кунакта шагыйрь Муса Җәлил исемендәге премия лауреаты Рифат Салах иде. Әңгәмәне Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Шигырьләрне яратып, шигърият дөньясына гашыйк булып яшик һәм киләсе очрашуларга кадәр мин сезнең белән саулашам.